Хаталары булды дип саныйсызмы Минтимер Шәриповичның, Минтимер Шәймиевның? Менә булса иң зур хатасы нидә? Сез җавап бирмәс дәрәҗәдәге сорау бирәсез, түгелме? Мин менә шул Миңтимер Шәриповның хатасын тикшерергә мин судебный органнар түгел. Беренчедән. Ләкин хатадан хали түгел берәү дә. Шәймиев аны үзе дә белә. Һәм ул аны төзәтә дә бара. Кайберләренә үкенә. Менә ул бит кеше. Хаталары дип тә аталмый торгандыр ул. Мәсәлән, бу китапта бар ул мәсәлән. Латин графикасын кабул иттермәүчеләрнең берсе Миңтимер Шәймиев. Хатамы бу? Хата түгелме бу? Китапны укыргач аңларсыз. Латинда тәрбияләнгән, латин бай әдәбият чыкты 30 нчы елларда. Жюль Верннарны без латин графикасында укып үскән малайлар име. Кайчан була инде бездә латинны кабул итәбез? Шәймиевкә җавап бирүе кыен иде. Президент, Россия президенты тыйды. Фәрманы белән тыйды латинны. Имештер, ул Россияне таркалуына китерәчәк, берлеген югалтачак, ди. Сталин күчерде инде аны латинга, надан калсыннар өчен, татарлар надан калсын өчен. Ун ел буена латиник белән язган татарлар СССРның таркалуына китердеме? Юк. Ныгуына китерде. Инде яңадан латинга кайтабыз икән, Имә, без Россиянең таркалуына түгел, ныгуына китерәчәкбез, без Путинга рәхмәтле булыр идек. Уйлап бетермәгәндер инде ул бичаракай, имә, аның эше күп бит. Террористлар белән бик каты көрәшә бит ул. Бүгенге көндә Шәймиевның трактовкасы. Без латинны кабул иттек ди, ярый. Ул Думаның эше түгел безнең нинди шрифтта язуыбыз. Думаның эше түгел, бу вәкаләт Татарстанныкы гына. Ә менә латинны кабул иттек ди, үзебезнең вәкаләтебезне кулланып, конституциядәге вәкаләтне кулланып. Бит Татарстанда гына булачак бит ул, беләсезме? Татарстанда гына булачак һәм бөтен татар, мишәр, бөтен Себердәге алар кириллицада карачаклар. Без тиражларыбыз болай да әз, кисәбез дә куябыз. Без таркалуга китерәбез татар халкын. Менә нәрсәгә китереп чыгарыр иде. Шәймиев шулай тирән уйлый. Без бер төрле кириллица кабул иткән булсак, Сталин аны бик яхшы аңлый. Анда име казахныкы өстенә и төрткән, анда бит безнеке бу и белән язылган. Без бөтенебез дә бер-беребезнең әдәбиятын укый алмадык, кириллицага язган булсак та. Бу име сәяси хата, сәяси астыртын эш. Менә шуңа күрәме, бу мәсьәләдә миңа калса име, Миңтимернең зиһене безнең бөтенебезнең белән бергә ниннән дә артык булды. Ул кабул ителгәч, ителгәч, бөтен татарлар өчен латин кабул ителергә тиеш, ә Татарстан өчен генә түгел.